Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Бүген безнең Очрашу урыны Казан дигән тапшыруыбызның кунагы, Иркутскиның Чуна районыннан килгән милләттәшебез Финзия ханым Дәүләтхуҗина. Хәерле көн, Финзия ханым! Хәерле көн. Менә сез безнең студиядә беренче тапкыр гына түгел. Сез безнең караучыларыбызга яхшы таныш. Чөнки җан-фәрман белән тырышып, тырмашып, Чунада, бу инде Иркутскиның Чуна бистәсендә менә анда яшәүче милләттәшләребез өчен мәчет торгызырга дип йөрүче кешеләрнең беренчесе, берсе сез. Менә бүгенге көндә нинди эшләр башкардыгыз? Мәчетегезнең төзелеше ни хәлдә? Мәчетебезнең төзеше инде хәзер менә җир казый башладык. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. 14 маенда менә. Фундамент. Фундаментка, әйе. Аннан соң шул кечкенә бина төзгәндә без инде таравих намазлар, уразалар, ифтарлар үткәрдек. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Ул таравих намазларга кадәрек татарча да, арабча да өйрәнеп, ай буена шулай күңелле иттереп ураза бәйрәм, ураза айларын үткәрдек. Шул бинада ураза бәйрәмен үткәрдек. Бездә 58 кеше килде бәйрәмгә. Балачак та, олылар да, яшьләр дә булды, әлхәмдүлилләһ. Финзия ханым, ә менә бу Чуна бистәсендә күпме татар бар? 1500 татар яши. Субханалла. Телне саклап калу өчен нәрсәләр эшләнелә менә? Берәр төрле чаралар, дәресләр, курслар, якшәмбе мәктәпләрегез бармы? Юк, андый ни, әлегә кадәр бер нәрсә дә юк. Менә шул ни ураза аенда гына шулай менә җанланып киттегез. Әйе. Ну, бездә ни бар инде 2019 елны без ни группа Миләш ниттек, вокальная группа Миләш. Шунда хатын-кызлар безнең өйрәнделәр татарчага шул җырларны өйрәнеп, инде күп сүзләргә болай татарча начар сөйләшәләр иде. Хәзер инде әйбәтрәк сөйләшә башладылар шул. Шул нитте инде. Аннан соң без Кадрия Раисовна да монда булганда, ни августта безне алды ул Аккалфакка. Аккалфак, Аккалфак безнең хатын-кызлар бик күп эш эшләп алдылар, бик күп. Нәрсәләр эшлисез? Без үзебезнең милли ашлар пешерергә ни атнасына икешәр тапкыр җыендык. Аннан соң шул ни җырлар өйрәнеп, аннан соң чигүләр чигеп, менә бер ике төндә ниләр үзебезгә костюмнар тектек, төн ни перед ни инде. Чыгыш ясау алдыннан. Чыгыш ясау алдыннан, әйе. Ни, аннан соң, ну, күп эшләр. Без спорт белән дә шөгыльләнәбез. Без булышып йөрибез әбиләргә дә. Ни. Финсия ханым, менә мин сезне тыңлап утырам. Сез бит Иркутскида туып үскән кыз, әй бит, шул өлкәдә. Башка милләтләр арасында. Әти-әниләрегез дә белүемчә шушы җирдә туып үскәннәр. Туган телне саклап кала алгансыз. Менә сезгә нәрсә этәргеч билде туган көн, туган телне югалтмаска. Югыйсә бит башкалар кебек сез дә рус теленә генә күчеп беткән була алыр идегез. Мин аны бик нитәм инде, дин дип, дин. Дин генә саклый. Бездә бит әлегә кадәр татаро-башкирский центр да бар и. Ну, ул менә эшли, ул бик әйбәт эшли. Музей да бар авылда, менә шул центрны тота. Ну, менә ничкәдер... Сөйләшәсез рус телендә? Әйе, сөйләшәбез рус телендә. Ә менә дин белән инде менә кеше ничкәдер менә ниләрем кәефләре күтәрелеп китәме шунда менә аңлап, нәрсә өчен без бу дөньяга килгән дип. Вот. И аннан соң менә бу вокальный группаларны, бу спорт белән дә, нәрсә белән генә телисез, дингә генә генә керегез дип инде менә шулай иттереп алып бардык, нитеп. Кызыкландырып, кызыкландырып. Кызыксындырасыз. Кызыксындырабыз, әйе. Менә сезгә хатын-кызлар гына шундый активмы, яисә ир-атлар да кушыламы сезгә? Менә спортта ир-атлар да кушылды. Ә менә инде Аккалфак хатыннары инде группасы үзе генә. Үзе аерым инде. Аерым. Менә мәчет салу Гомумән, төзелеш эше бу хатын-кыз эше түгел инде, ир-атлар эше. Ир-атлар сезгә менә бу эштә ярдәмгә киләме? Килә, ну, бик ни инде, күп ир-ат түгел бездә. Әнә шунда ялалар, ну, шундый нирәк инде бар. Күбрәк хатын-кызлар актив инде. Әйе, актив хатын-кызлар. Ә сез үзегез дингә кайчан килдегез? 2004 елда инде ни инде бар инде ураза тотадыр им әни әйтәдер өч көн булса да кызым тот дип уразаны әнидән бик күп ул теге ул әбидән инде ишеткән бөтен дин менә Коръәннең ниләрен барысын да ул белә Якуб пәйгамбәрнең, Муса пәйгамбәрнең, ул менә сөйләшәдер, аның белән менә көлдә шул дин турында. Ул инде күп белемнәр анардан да алдым. Финсия ханым, менә мәчеттә булыр Алла бирсә, без аңа ышанабыз, ярдәм итүчеләр дә табылар. Ходай Тәгалә әйткән бит, җан биргәнгә Җөн бирермен дигән. Изге эш, чөнки ярдәм итүчеләр булмый калмас, күбәерләр Алла бирсә. Э, бит әле туып кына түгел, яшәп кенә түгел, соңгы юлга да озатучылар кирәк. Догада торучылар кирәк. Һәм инде э, татар зираты да кирәк. Бармы сезнең шушындый күмер Бар безнең татар зираты, бар безнең. Ә менә э, ни азакы юлга үткәрергә, озатырга менә бетеп бара инде. Ничкә мәетне юырга, нитә ансын менә хәзер без инде яңартабыз. Ничкә кирәк дөресләп инде. Имамыгыз бармы сезнең? Имам бар, әйе, үрәнеп, үрәнеп бара инде. Ул укымаган, нитмәгән, без бергә, бергә эшлибез, бергә, бергә үрәнәбез, шулай. Беркем дә үрәнеп Белеп тумаган. Белеп тумаган. Әйе, әйе, әйе. Ә менә катнаш гаиләләр дә күп бит инде. Менә андый катнаш гаиләдәгеләр дә киләме сезгә? Килә. Менә алар даже, ничек әйтим, үзләре безгә килергә сорыйлар, буламы сезгә килергә дип. Ниләрен, кияүләре менә сораган, бик киләсем килә дип. Нур, Нурфаяз и һәм Денис Афазловларның кияүләре менә сораган, бик киләсе килә бәйрәмгә дип, буламы сезгә килергә дип. Килделәр, шундый матур итеп балалары белән, гаиләсе белән килделәр, утырдылар. Ул әле түбәтәкәен дә киде, татар түбәтәен киде. Шулай. Балалар да тартыла, димәк, шулай бит? Балалар да бар. Әйе, бар. Балалар да бар. Менә шушы үзегезнең шушы Чуна районының мөселманнар җәмгыяте тирәсендә татар теленә өйрәтү курслары, мәктәпләр ачарга теләмисезме? Бу якшәмбе мәктәбе турында сүз бара инде монда. Телибез, менә якшәмбе Сулу Анваровна белән Аллаһу Тәгалә насыйп итте шулай күрешергә, танышырга, күрешергә. Казанда инде ул. Казанда, әйе. Ну, ул хәзер бик ярдәм итә миңа. Мин аның ниендә дә булдым, мәдрәсәсендә дә булдым, урогында, дәресендә дә булдым әле кичә. Аның шәкертләре белән дә таныштым. И инде уйлый башла, аның менә WhatsApp-ында бар шундый дәрс. Анарда өйрәнербез инде, анардан. Бирсен Ходай. Аннан соң беләсезме, безнең бит ана теле дигән республика күләмендә төзелгән һәм аны бөтен татарлар өйрәнә торган безнең онлайн дәресләр бирә торган сайт бар. Керегез әле шунда, карагыз әле. Менә балаларныкы бар, Ак бүре. Онлайн дигән өлкәннәрнеке дә бар. Анда өлкәннәр дә, балалар да өйрәнә ала. Кереп карагыз, Алла бирсә, икенче килгәндә сезнең белән килүчеләр дә ялт итеп туган телебездә аралашырлар. Шулай булыр. Уңышлар телибез без сезгә. Изге эшегездә Алла бирсә, хәерлегә булсын. Рәхмәт. Амин. Шушында, Чунада төзелгән мәчеттә беренче намазга безгә дә катнашырга туры килсен. Иншалла, шулай булсын. Исән-сау кайтып җитегез, милләттәшләребезгә сәлам әйтегез. Рәхмәт. Бүген безнең Дөнья студиясендә Очрашу урыны Казан тапшыруының кунагы Иркутск өлкәсенең Чуна районыннан килгән Чуна мөселман оешмасы җитәкчесе Финзия ханым Дәүләтхуҗина булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.